Тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Йылдызлы табынга рәхим итегез һәм хөрмәтле Фуат Әбүбәкиров безнең бүгенге кунагыбыз. Фуат абый яшь якларны скрипканы сызырга өйрәнгән чакларны сөйләштек. Ә менә иң беренче тапкыр шушы скрипка белән эшләп алган хезмәт хакын хәтерлисезме? Ничек хәтерләмәскә инде. Шулай ничәнче еллар булды ул? Әти бит безнең Наваи театрында музыкант булып эшләде. Аның виолончели Наманганда андый виолончели Сарьюгы, ул беренче татар профессионал Нурхан дигән спектакль бар янда. Героиня үлгәндә аны алып чыгалар и соло виолончели анда виолончели ана үзе уйный. Үзбәкләр менә мужиклар җырлап утыралар. Ondan sonra yamağa kileri kim çaldı? Kim çaldı? Kim çaldı? Ano, vay zor ekana. Nima bu, nima? Sizlere gidip. Violonçelini kurmagan. Birinchi şunda teatrda korollerini koydular. Min de skripkada oynadım Atican'da. Birinchi aylığım hatırlayayım. Neçe yaş idi? İkinci kursta 13. Subhanallah. Şul vaqtdan o birlisiz muzikada Şul ekan. vaqtdan, менә элемент сезнең әтиегез яраткан кәкәүне ясыйтырам, сезгә биреп эшертирем, тамаклар, Кәкәү пешкән арада сөйләшә бит әле Казанга килгәч инде атаклы музыкант булып киткәч җырлар яза башладыгыз. Әле җырларны иртәрәк тә язадыгызмы, элегрәк тә? Юк, менә театрга килгәчендәме? Менә башыма да килмидер ул. Менә сез язган бер җыр аеруча минем күңелемә якын, ул улларым спектакленнән Солдат җыры. Солдат хаты дип атала. Үч почмаклы солдат хаты барсын сиңа әнекәйем. Һәм башкалар һәм. Аюпны искә төшерде. Наил абый җырлыйдыр. Наил абый башкарганда, шунда да менә үзбәкләр җырлыйдыгыз бит әле. Без менә шулай бөтен татар халкы җырлап утырабыз. Чөнки Наил абый җырчы актер иде бит, искиткеч. Анасын Илдар менә кичкенә чакта Фуат абый Галимуллин әйтәдер бит радиолардан Фуат Әбүбәкиров музыкасы исләрем китәдер. Шушы кеше белән менә хәзер янәшә басып торабыз. Ул ничек шушы музыканы язала икән бу кеше дип исләрем. Менә үземдә соравым шундый иде. Ничек шушындый көйләр, илаһи көйләр адәм күңелендә туа ала икән? Җәмәгать Улылысыз бик каты. Юк, ул чын бит. Без бит теге. Әле аның өчен да менә Ринат туганыгыз кебек елый-елый музыка уйнарга өйрәнергә кирәк микән башта? Ул бит җылый музыкадан җыламый ул. Әлбәттә, футбол уйнамаган. Футбол уйнамаган. Аңладык. Минем ничек килеп чыкты? Икенче курстан ук театрда эшли башладым инде. Фатима Эльская, Абжалиловларны күргән кеше мин. Мин теге бик яшь кеше түгел. Шуңа күрә, ой, рәхмәт. Илдар сиңа бирим әле. Бу әтинең яраткан какаосы. Менә балаларга чәй иртәнге ашка какао әзерләп бирәдер бит. Алты баланы ничек үстергәндер, бер үзе эшлидер, әни. Менә мин аны гел плита янында күрдем. Анардан бик күп һөнәр өйрәндем, күп ашлар пешерергә өйрәндем. Мин менә сезне менә одна-ун көн кабатланмыйча ашаталам. Менә бүген дә биктәбле бутка да бар монда. Бу нәрсә белән? Бу бутка мин бутка үзем яратмыйм. Менә дөгеле кабаклы ул биктәбле була. Чөнки сырны каба башлыйсың телевизордан әйтәләр. Ой, пальмовое масло, сырны. Капмыйбыз инаннар. Колбаса Что вы? Это же крахмал, это колбаса да ашамыз. Менә хәзер колбаса да ашалмый, сыр да бик сирәк. И шуңа күрә әйтәм, менә моннан да теге бутказы бара. Моннан да әйбәт ризык юктыр дип уйлыйм. Бөтенесе табигать. Менә җырлар турында әйткәч инде. Нинди җырлар менә Фуат абый Әбүбәкиров сезнең җырлар, танылган җырлар бик күп бит. Ә менә сез әйттегез, әле җырнаны тиз генә яза башлап булмый дип, өлгергәчрәк. Бу кайчан булды? Хәтерлисезме беренче язган музыкаль әсәрегезне? Беренче язган әсәрем менә шулай сезгә сөйләгән инде Шамил белән Фирдәүс Кияү белән кәләштән. Үземә ашап китте, аннан соң гади генә скрипачим, соңрак инде менә музыка бүлеге мөдире булдым. Анда инде Әхтәм абый бездә чикләү өчен инсценировкасын куйган. Мен Әхтәм абый бер-ике сүз җыр сүзе юкмы? Юк, ул бик теге җитди әсәр, анда пьесаны алам укырга. Тиз генә әйләнеп чыгам. Әгәр дә шигырь булмаса, biz күңелгә ятмый. Чөнки ни дип әйтәм,
Zülfetler şiirleri, Medaris Ağlamov şiirleri, hatta bana Rüstem Mingarim, Renat Haris hem başkalar. Bana şu Renat Haris, kısaca var. Tufan Minnullinin iskitkiş motor şehirler buldu. Bana Min de oğlan var şirketler. Fuat abi unutmaytırız fikirgizini suuna kakaolarız. Kakaolar işebіз hem bizning halk. Tatar halkı nindi muzikaga üstünlük bire ekan. Bizning biline haberşimiz sıraştırı ötkərді. Şaymulina kimler нәрсе тыңлый? Qarab alayıq әле шул турда. Даже там итальянские песни, не британские. И джаз американский старый. Попсаны мин гомумән аңламыйм. Классик дип әйтергә була инде, чөнки мин татар хатыны бит. Татарларны күбрәк яратам. Сеңле мин башкирин апайма. Мин безума башкыр җырчыларыннан. Музафаров, Еникеев, менә алар элекке җыр композиторлар. Хәзергеләре бик әлләни түгел. Нәҗип Җиһанов дигән композитор турында ишеткәнегез бармы? Бар. Ник булмасын инде? Наш татарский классический композитор. Минем күңелемне бик якын моңлы музыка. Бик күп җырлар авторы инде, бик теге яшьләр җырламый, аның җырын олылар җырлый дип уйлыйм. Мин музыкаль мәктәпне бетердем. Анда без аның буенча аның җырларын, произведениеләрен изучать иттек. Яшь буында истә калырлык, менә шул кадәр истә калырлык музыка бар дип әйтә алмыйм. Менә элеккеләргә әзрәк кулак салсыннар, өйрәнсеннәр, белсеннәр иде. Hörmətli tamaşaçılar, bizdə bugün Özbəkçə Dastarxan, həm Əligi Tabının hocası, Tatarstanın xalq artisti, Ğələskər Kamal ismindəki Tatar Dövlət Akademiya Teatrının orkestr җитәкчесе Fuat Хәмитович Әбүбәкиров. Fuat abi, менә яхшы матур кинжаллар бар. Бу Хәнҗәр. Әйе, хәнҗәр. Үзбәкнеке милләнсыда. bu kul bilen işlegen әйбер. Сезгә Монда язылган чувств. Безнең Наманганның бер районы Кавказда Кубачи булса, Бездә чувств. бездә менә шул ни чувств дигән менә бу кавын бар, бусы кавын Наманганнан түгел каян? колхоз базарыннан. Колхоз базарыннан. Менә бу бөтен әйбер колхоз базарыннан мин җегетләргә әйттем. Таныш җегетләр, таҗиклар бар. Берсе Муртаза, берсе Мустафа, ике брат. Әгәр дә Фуат кушты дисәгез, әллә каян кирип, менә мондый шикләвек ул Мындагы менә хатын кызлар менә шулай итеп вак кына, ну бик матур итеп чистарталар. Үрүкләре монда ике сорт үрүк һәм хөрмә. Шуларга гына барабыз инде Fuat абый менән булай. Әйдә менә Алар менә бу беренче рәттә. Барсагыз Fuat Әбүбәкировтан дисәң тә. Бу инде менә базардагы кавын, мин белмим инде Наманганда мондый шәкәрпәләк үсми. Шәкәрпәләк исеме? Бездә дә бар шәкәрпәләк, ул сызлы-сызлы менә булай. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә булай итеп аны башын. Итәле, аны шулай итәләр. Без алайса тегеләй сүз салып кисәбез. Юк, менә башын ала. Дөресе булаймы? Да, менә. Fuat abi, siz бик уста башкарасыз бөтен нәрсәне. Әллә Базар җанында үстем. Үзбәкчәдә гәперәсез ахыры? Гәпрәмән. Яхшы гәперәсез. Наманганча. Үзбәкләр мине качан киттеңез, әнмәгә киттеңез, Наманган нima? Алайса, сезгә яхшы чикләүләрне бирүләре гаҗәп түгел? Сез татарча сөйләсәгез, бу акчага бирәләр, борчылмагыз. Миңа беразына скидка ясыйлар. Мин сезне җибәрсәм, миңа тагында скидка ясыйлар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә аның бер рымы бар. Менә беренче кисәкне булай итеп алалар да. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шулай икегә бүлмәсенме башта? Тукта, ашыкма. Fuat абый ресторанда Иң яраткан кешеңә менә булай итеп бирәләр. Менә субханалла. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Капмасаң да ярый, пока передача бара. Ашапта куяр дисеңме, бу хәле тәмле. Аны базардан кисеп алалар. Мин шандым инде. Менә хәзер икенчене башлана. Бу икенче кисәк. Да, бу булай. Бусы җегетләргә, бусын бирәләр шунда. Җегетләрне аннарында чакырыбыз, әйдә шунда гына торсыннар. Милай алабыз ишенеме, Fuat абый? Эше түгел. Бу орлыкларын алабыз, орлыкларын, ия, орлыкларын. Орлыкларын кайбер үзбәкләр киптереп
Семиш курына. Ашап йөриләрме? Ашап йөриләр. Китәле. Фуат абый бездә үсми торгандыр. Үстереп караган юкмы бакчанда? Наманган. Үсмидер шул. Тыгып караган. Кояш итеп җиргән. Быел үсәдери, конечно. Менә быел үсәдери, карбыз үстерүчеләр булган бит быел. Минем 4 чиләк üzüm җыйдым быел. Кара теге Изабелла түгел, Изабелланы üzüm дип санамыйм. Ай, тәмлисләр чыкты, хушлар чыкты Фуат абый. Җәгамәгать рәхим итерсез. Менә һәрбер эшнең остасы булган кебек скрипканы уйный белми икән Фуат абыйың. Менә Фуат абый ничек җырларда яза кавында кисә. Мастава, шурба, чучвара ди. Пилмәндә җәям, мантыда ясыйм. Машалла. Дәмләмә дигән казан ашы бар. Ризыкны Күрдек инде, татар халык ашларында пешердегез әле. Галәмәт инде. Ул плау дигән. Плау дигән француз үзбәк плау. Ну плауны ул балачагада пешерә белә, ләкин мин сырылар ничек мин язып бирдем инде. Ну менә монда истәне балачага әзерли белми. Менә син язганча эшлибез. Юк бит малай. Менә граммына хәтле салабыз. Юк. Аңа Фуат абый, аның өчен намаганда торырга кирәк. Фуат абый, инде сөйләшү безгә йомгак ясыйк. Менә сез хәзер Камал театрында инде гомерегезне шуңа багышлаган кеше. Әле бит Камал театрының бу сезоны ачылыр алдыннан сез флешмоблар ясап, халык алдына чыгып, ис китмәле халык белән аралашып бер бәйрәм ясадыгыз. Менә аларга бәйрәм, миңа бәйрәм. Мине белгән кешеләр Хамид, докатился, да? В трамвае играешь. Дип әйтүчеләр булдымы? Метро играешь, да? Алар музыканы аңламый Да, нельзя. Старый уже все. Мен там минем бер исемем бар, халык артисты. Мин сиңа уйнамыйм. Мин халыкка уйныйм. Ул бит ул кеше миңа шалтыраган кеше консерватория бетереп, нотасыз туган тел белән тәфтиләвен уйный белми. Аны бит трамвайга керә кеше. Орган, ул без в час пик уйнадаганда. Балалар җырлый, зәңгәршәлләрдән, безнең артистлар, хикмәтле булды инде. Вам прайс бесплатный в честь 110-летия. Эй, беренче елмаю шунда була. Аннан соң һаваларда йолдыз дип җырлап җибәрәләр, урысыдан Әхмәт белән без сызабыз. Бер мужик керде. Славянку. Штан рус мужиками. Пожалуйста, трям-пам-пам-пам. Ай, Фуат абый шәп. Берсе керде. Ренат Ибрагимов кебек җырлыйсы килә. Пожалуйста. Шулай әйтәләрме? Бер безнең яшь артистлар җырлый да, мен әйтәм, а теперь пассажиры поют. Расцветали. Катюшаны малай. Бөтенесе җырлый. Светофорда туктап калган машиналар утны да карамыйлар, трамвайны карыйлар. Мин тәрәс төбендә скрипка уйныйм. Ну, ничек шатланмыйсың? Фуат абый, ничек аерылабыз сезнең белән? Аерыласы килми бит. Менә шушы табыннарны шулай түгәрәкләп килгәнегез өчен. Мин ашыкмыйм, мин бер-ике көнгә килдем. Тегендә ашыктыралар, тегендә ашыктыралар. Әнә теге диванга ятырмын да. Әле бутка турында сөйләмәдек. Менә бу бутканы бүген пешереп китердек. Дүге белән кабак буткасы. Ул бик тәмле була, менә хәзер кабып карарбыз менә бүген. Фуат абый, инде хәзер без заманан да бер каяк булмый бит, инде заманча җырчылар бар. Шул җырчылар белән тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Сезгә килгәнегез өчен зур рәхмәт. Аннан соң әле менә шушы студия кунакларын җыеп, аларны да сыйларбыз. Сезгә иҗат уңышлары телибез. Сезгә телибез бөтен менә үзегезнең башлангычларыгызны җиренә җиткерергә, һаман шулай яшь булып калырга һәм әлбәттә инде татар милләтенә хезмәт итәргә. Амин, шулай булсын. Тагын бер мәртәбә сезнең белән танышып, яңа һөнәрләрне күреп сокландык. Машалла дип кенә әйтәсе кала.